Cevabım var. Keyif sizin şoğun neresi? Keyif? Mine işteki halatın 23 yıl 9 fevral 15:30 Yolkun jurnalı Borluk dostların Yonga Keyif Media Laboratoriyasının açılışına şakırdı. Mine anın paranormal mizgilleri başlanıp da gittik bit insanlar mısınız? Assalamu aleykümler cemaat. Mine şulay motor ittirip başlarga bulduk biz bugünkü reportajımızda cemaat. Yolkun yanıdan bizni özünün motor grandioz bir şaralarına şakırdı. Nindi şara nişte bin bulay barım? Kuyaş değil. Çünkü eligi tamaşanın, eligi meclisinin mine gradusu deb aytaylik indi bartik üsegine bara. Bartik yugarıgagına indi. Bartik. Vahaha. Min нәрседер әйтергә тиешме хәзер? Нәрсә әйтем, барла яхшы дигән сүз артында бер кайчан. Нишләп син кутырасың миңа? Мин бит хәлләреңне белергә дип килдем. Син кутырына башлыйсың. Шулай нәрсә дип әйтергә тиешсең. Тавышың матур яхшыннан да. Шигырьләрне матур, бигрәк матур укыйсың. Шаккаткыч. Шаккаттыргыч. Әлеге вакытта Лилия белән тоташырга мөмкин. Мөмкин әйе. Кәйеф медиа мәйданының, медиа лабораториясының ачылышы. Мен монда блогер буларак килдем. Кайда синең образың? Татар кызы образы кайда ул? Ул минем машинада калды. Без инде бүген иртән шушы медиа лабораторияга килеп төшердек вайн. Әйе. Һәм шуңа күрә башка җиргә барып килергә туры килде һәм костюм машинада калды. Кайдан нишләп менә шул образны алырга булдың? Бу ел белгәнчә Татарстанда шу националь үзенчәлекләргә багышланган. Шуңа күрә бу очраклы түгел. Жавабым бар. За что поймал, зато и держись. Bu %56 saatlik kontent degan so'z. Agarda 24 saat bo'yi biz uni qaraymiz ekan, uni qarab turish uchun 6 kun yarim vaqt kerak. Barazına katılın, bunda ko'rish var. Tilni qo'llanu, tildan uyalmasqa, qo'rqmasqa, mana rohatlanib tilab, kimdir balkim motorda сөйләшәлмидер татарчада. Ну, ул да үз сүзен әйтәлә, үзенең теләкләрен кешеләр белән аралашырга һәм ымлашып булса да үзенең сәламын җибәрергә мөмкинлек бирә бу. Барыгызны котлыйм, бик зур вакыйга. Рәхмәт. Әле 3 еллык мин блогерлык йөрүчеләр 2 кеше генә иде. Бүгенге көндә Татарстанда инде мин блогерлык йөрүчеләр 100дән артты. Аның күпчелеге әлбәттә татарча белә, татар телен яхшы беләләр. Бу зур сөйнеш. Безгә уйласа бигәш 3 ел унда килгәч, безне җыеп сүкте. Менә инде хәзерге балалар гәҗит укымыйлар, журнал укымыйлар, телевизор карамыйлар, радио тыңламыйлар. Нишләргә җиңәсез дип. Мен сізді барыңызға тәбриклеймін. Мына Каиф медиа лабораториясы меніңше ол эксперимент қана түгел, ол зор нәтижелі қызмет болуға тиіс. Яшьләр бүгенге көндә меніңше татар телен белергә тиеш, татар телен сакларга тиеш, аны үстерергә тиеш. Менә бүгенге проект ул шул максатка ирешкән. Әзерме? Җәмәгать, монда дәрә кызык хәзер, бигрәк кызык. Монда инглизчә, юк, испанча әйтмеш, испанча әйтик әле, испанча. Монда движуха башланды. La движуха. La движ. Без инде әлеге
лабораторияның мақсатын білеміз. Бізге аңлаттылар. Сіз мені аңлатып кетіңіз әлі. Нешігірек мені? Башығызға неше келді бұл идеяме? Кім білән кеңешләштігіз? Кімнәр білән кеңешләштігіз? Нәрселер айттылар сізге? Хупладылармы? Хупладылар инде, әгер ашқашында. Хупладылар. Гомумән, мин уйлыйм, гомумән шундый бәхетле кешеләр. Чөнки Татмедиада безнең искиткеч җитәкчеләр эшли. Менә нинди генә идея белән киләсең, нинди генә теге ул тәкъдим белән керәсең, име? Һәрвакыт алар тыңлый, һәрвакыт тыңлый, алар һәрвакыт русча әйтсәк прислушиваются. Бит гомумән без бит инде Роберт син бик яхшы беләсең, безнең тамашачылар да беләләр бит инде безне, име? Безнең бит инде ул төп эшчәнлек, ялкын журналының гомер-гомергә ул булган булачак журналистлар тәрбияләү, яшь буынга татар телен сеңдерү дип әйтим мин инде, үз милләтеңә мәхәббәт, тәрбия дип әйтим мин инде, име? Ул булган һәм булачакта алга табада. Теләктәшлек. Һәм шуңа күрә бездә туды шундый идея булдырырга, безнең бер генә студия безгә җитми башлады. Чөнки анда безнең студентлар сыймый, әйме? Сыймый башладык без имеш, шуңа күрә инде. Менә безнең барлыкка килде тагын 2 студия. Быел бит безнең Роберт милли мәдәниятләр елы Татарстанда игълан ителде, 2023 ел. Шуңа күрә без быел инде үзебезгә шундый максат куйдык, районнардан инде булачак журналистларны гына эзләмичә, алар арасыннан эзләргә ниндидер үзенең блогын булдырырга теләгән, ниндидер яшүсмерләрне, балаларны, үзенең колонкасын дип әйтсәк тә булаймы? Әйе, һәм ул булырга һәрвакыттагыча без әйткәнчә татар телендә эшләүче генә түгел, удмурт телеме, чуаш телеме, рус телеме, һәм инде әлбәттә тамары теле бездә алар бик күп име бу милләтләр. Алар ниндидер үзләренең шул милли үзенчәлекләрен күрсәтеп, ниндидер видеолар төшерергә без өйрәтергә телибез, аларны шушы эшчәнлек белән шөгыльләнергә теләүчеләрне табырга телибез. Һәм инде аларны нәкъ менә шушы безнең Кәеф медиа лабораториясына чакырып, бит инде аларга ниндидер мастер-класслар бирергә, дәресләр үткәрергә. Бу инде безнең бу ел торган максатларыбызның берсе. Бер әйберне әйтергә оныткансың син, әйме? Мин бит инде, әйе менә дөрестә менә ачыктан-ачык сөйләшик. Мин бит инде сезнең шәхси журналистлыгыгызга әйләнеп дә куйдым. Шәхси түгел, хосусый. Дөрес әйтәсең, ялкын плюс Татньюс мәхәббәт. Йөрәктә. Мәңгегә. Бик зур рәхмәт. Кәеф медиа лабораториясы менә нәрсә белән шөгыльләнә әлеге вакытта. Актив уеннар, видеодан һәм фотодан баш тартып менә монда уеннарга. Без шул ук вакытта аларның туры эшләре белән шөгыльләнәбез. Без аларны төшерәбез. Алар уйнап яталар.